Бүгінгі очрашуыбызга республикабызда инде танылып белгергән баянчы, хәтта тальян гармоннарда өздереп уйный белүче яшь музыкант Рәзил Камаловны чакырдык. Сезне кайнар сәламлибез. Барлык иҗат төркемебез сезне кайнар сәламли. Исәмсез, бик шатланып сезнең яныгызга килдем. Рәзил, бәйрәмнәрдә нинди музыкага күбрәк биергә яраталар? Баянгамы әллә ритмлы дискәтүк киенәме? Иң еш уйнала торган бәйрәм киен безгә башкарыгыз әле. Менә хәзерге реалияларда дип әйтим, дискотек көйләрен дә шулай ук биләр, шулай ук менә гармон, баян, тальян булган җирдә, әлбәттә, татар мәҗлесләрендә аңа биемичә беренчектә булдыра алмыйлар. Шуңа бик яратып татар көйләренә бийләр. Менә шуларның берсе. Шуннан да иң еш уйнала торган бәйрәм кие. Ә менә үз өегездә бәйрәм булганда нинди көй яңгырый? Безнең өебездә кунаклар килгән вакытта шулай ук бездән минем тормыш иптәшем Рафина Ганиуллина җырчы, безнең уртак җырларыбыз бар. Бездән бик яратабыз. Бик зур рәхмәт. Безнең уртак җырыбызны җырларга бик еш сорыйлар. Шулай ук үзем язган җырым да бар, гармон күңеле дип атала. Шунда бик яратып башкарам. Сезгә дә җырлап уйнап күрсәтим әле. Бик рәхәтләнеп. Куйыныма аламында әйдә җаным диямин, сөйгән ярым шикелле шул сөйли гармон серләрен. Эх, гармоным, гармонымла үзәкләрне өзү, ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Эх, гармоным, гармонымла үзәкләрне өзү, ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Искиткеч, бик зур рәхмәт. Ә менә гаиләгездә иң искә ала торган, яратып искә ала торган берәр бәйрәм тарихын сөйләгез әле. Бәйрәм тарихына килгәндә, яшь чакта, белек чакта иң яраткан бәйрәмнәр инде Яңа ел һәм Сабантуй. Сабантуйларны аеруча көтеп ала идек, чөнки аңа бик каты әзерләнеп, эссе көннәрне була, шортиклар, күлмәкләр безгә, футболкалар әниләр махсус алып бирә иде. Аннары акча җыеп, бүтән уеннарда катнашып, җиңеп, бик күңелле чаралар, кадерле хатирәләр бу. Хатирәләр, шулай ук төрле яктардан туганнар кайта, бүтән туганнар белән күрешеп, аралашып, ала торган вакыйга шул бик истә кала. Кәефләрегез бәйрәмчә булсын өчен нинди ысуллар кулланасыз? Әлбәттә, кәеф бәйрәмчә булыр өчен бәйрәм кирәк. Ул булса да туган көн календарны хәзер интернетны ачып карасаң, бүген инде бәйрәм дип язсаң да бик күп бихисап бәйрәмнәр, шуңа бәйрәм хисен көндә үзеңә ясарга була. Әлбәттә, мин гармончы булгач, һәр вакыт минем белән шатлыкта да, кайгыда да ул минем гармоным. Мин уйнап җибәрсәм, бүтән хисләрем, бүтән кайгылар таралып, моң белән әверелеп, яхшы кәефкә әйләнә. Рәзил, әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тамашачыларыбызга да бары тик якты, күтәренке бәйрәмчә кәефләр телибез. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез.